Остасы Резеда Хөсәенова моны исәптә тотып, бүген безгә дарчинлы кабартмалар әзерләргә өйрәтер. Хуҗабикәләргә бик кызыклы рецепт. Әссәламегаләйкүм, хөрмәтле тамашачылар. Без сезнең белән бүген бик тәмле имбир кушып булочкалар әзерләрбез, Алла бирса. Булочкаларны безгә ясар өчен җылытылган сөт, атланмай, йомырка, шикәр комы, тоз һәм инде чүпрә. Камырына имбирне салырбыз. Имбирне чистартып, мин инде аны вак угыч аша әзерләп куйдым. Эшебезне иң беренче камырдан башлыйбыз. Җылы сөт, аңа инде без чүпрә өстибез. Бер йомырка асытабыз. И температурасында йомшартылган атланмай өстибез. Шикәр комы кушабыз. Һәм инде гел онытылып кала торган тозны өстибез. Һәм әйткәнемчә, инде камырга имбирне кушып җибәрәбез. Онны иләдергә кирәк. Иләгән онны шулай әкренләп камырга кушабыз. Әле без бит инде һәр вакытта да имбирне чәй эчкәндә кулланабыз. Чәйгә салып эчәбез, авыртканда. Ә менә шулай иттереп булочкаларда ясап карыйк әле. Әлбәттә инде камырны шулай кашык белән генә изеп булмый. Камырга кул керергә кирәк, кул кермичә камыр булмый. Хәзер инде бер ярты сәгатькә камырыбызны ял итәргә куябыз. Өстен каплап, без инде аны җылы урынга куябыз. Менә инде безнең камырыбыз кабарды. Хәзер инде без булочкаларыбызны ясарга тотынабыз. Бисмиллахиррахманиррахим. Менә. Шулай бер дүрт өлешкә камырыбызны бүләбез. Каплап куйыйк әле шулай. Хәзер инде камырыбызны җәябез. Табабызны әзерләп куйыйк әле. Табаны майлыйбыз. Камырны бер өч миллиметрлар чамасында җәябез. Менә шундый безгә түгәрәкләр кирәк булыр. Булочканы ясар өчен җиде-сигез түгәрәк кирәк була. Без аны шулай берсе өстенә берсен куябыз. Менә өчәү, дүрт, биш, алты, менә җиде булды. Хәзер без аны рулет иттереп терәбез. Урта бер җирен кул белән шулай әз генә менә шулай кысып җибәрәбез. Ябышып китсеннәр өчен. Һәм инде пычак белән кисәбез. Кискән җирен тагын кул белән шулай тоташтырып җибәрәбез. Әзер булочкаларны инде без табага тезәбез. Эрегән атланмай белән без аны майлап җибәрәбез. Һәм инде без аны шулай ризыгы булочкалар өстенә шикәр комы белән корицаны бергә кушып сибеп җибәрәбез. Булочкаларыбызны кайнар мичкә куябыз. Бисмиллахиррахманиррахим. Аллага тапшырдык. Көтәсе генә калды. Студиябезгә корица исләре таралды, ризыгыбыз әзер булды. Менә, хөрмәтле тамашачыларым, имбир белән пешергән булочкаларыбыз әзер булды. Тиз генә утырып чәйләр эчәсе килә. Сез дә бу ризыкны пешерерсез дип уйлыйм. Чәйләрегез тәмле булсын, исән-имин яшәгез. Күрешкәнгә кадәр. Чәй татар халкының.